Не надо в больницу идти, ЦРБ. Башкарма комитет хезмәткәрләре вакцинациядә бик актив катнаштылар. Беренчеләрдән булып гриппка каршы прививканы район башлыгы Илһам Кашапов ясатты. Я думаю, что это нужно. Дәүләт хезмәткәрләре балалар һәм пенсия яшендәге кешеләр турында кайгырткач, бу эш бик уңай. Мин берничә ел дәвамында прививка ясатам. Авыртмыйм дисәм дә була. Вакцинация гриппка каршы саклануның иң файдалы һәм уңайлы усул булып тора. 90% очракта авыруны кисәтә. Ауырган очракта прививка грипптан соң була торган нәтиҗәләрне киметә. Грипп – это очень коварное инфекционное заболевание, которое Грипп бик куркыныч инфекцион авыру, беренче тәүлектә аяныч нәтиҗәләргә китерә. Шуңа күрә гаиләләрегезне алдан кайгыртып куегыз. Грипп, инфаркт, инсультка китергә мөмкин. Балаларда пневмония, менингит һәм башка авырулар булырга мөмкин. Әлеге районга олылар өчен 900 доза вакцина кайткан. Бу атнада балалар өчен дә кайтачак. Федераль бюджет хисабына бушлай прививкалар 6 айдан башлап балаларга, балалар бакчасы һәм мәктәп укучылары, мәгариф өлкәсе хезмәткәрләре, 60 яшьтән өлкән һәм башка кешеләргә каралган. Барлыгы районда 13 мең питрәчлегә әлеге прививка эшләнергә тиеш.